TMTV. Сәлем дуслар, TMTV телеканалында шоу-біз тапшыру һәм сезнең белән мин Гөлнар Сәфәрова. Димәк, алдагы сәгатьтә татар эстрадасының иң кайнар яңалыклары булачак. Узган атнада гөрләп турнир микрофон узып китте. Биредә татар радиосы, җырчылар, алып баручылар командалары көч сынашты. Акбүре спорт комплексында футбол уйнарга дип килүчеләр дә, җанатарлар да шактый булды. Хәтта эстрадабызның метро Салават Фәтхетдинов та биредә иде. Беренчелекне әлбәттә Салават абыйның командасы яулады. Афәрин дуслар, спортны яратырга кирәк. Бу арада җылы якларда ял итүчеләр шактый. Менә мәсәлән, Айдар Юнысов гаиләсе белән Вьетнамда, Эльвира Хамматова белән Айгөл Рәхимова Төркиядә ял итә. Матур, җылы, кояш белән тулы фотоларын аларның Instagram шилтәреннән кирип карый аласыз. Ә без исә үз чиратыбызда җырчыларга матур, күңелле яллар телибез. Күптән түгел генә Диләрә Илалетдинова исемле җырчыбыз безгә үзенең зур сөенечен җиткерде. Диләрә әни булырга әзерләнә. Исегездә булса, ул узган елны кияүгә чыкты, ә бу елны әни булачак. Туачак сабыена да, гаиләсенә дә бәхет, сәламәтлек, уңышлар телибез. 26 гыйнвар көнне Уникс концертлар залында балалы солянка концерты узачак. Популяр җырчылар үзләренең кичкенә балалары белән зур балалары белән бергә бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Билетлар инде сатуда, әлеге күңелле тамашаны гаиләгез белән бергәләп рәхәтләнеп килеп карагыз. Димәк, 26 гыйнвар Уникс концертлар залында очрашырбыз. Шоу-бизнес яңалыкларын дәвам итик. Җырчылар Гүзәл Уразов белән Илдар Хәкимов яңа альбом чыгарган. Әлеге альбомда җырлы гаиләнең дөнья күрмәгән җырлары тупланган. Заманында алар дуэт җырлар яздырган да, ниндидер сәбәпләр аркасында ул җырларны ишеттермәгән. Ә бүгенге көндә без ул музыкаль композицияләрне Гүзәл белән Илдарның Instagramында яисә аларның махсус альбомнарында ишетә алабыз. Зәринә Асылкаева исемле җырчы кызыбыз шушы көннәрдә генә үзенең тамашачысын яңа клипы белән сөендерде. TMTV Production белән берлектә төшерелгән әлеге клипны сез TMTV телеканалында карый аласыз. Ә хәзер мин сезгә клипның тизерын күрсәтеп китәм. Күптән түгел генә филармония концертлар залында яшь башкаручы Марина Карпованың сольный концерты булып узды. Шушы концерттан Байбулат кызыклы гына репортаж да әзерләде. Карап китик. Сәлем дуслар, татар эстрадасында шибәр җырчы кызлар күп. Аларның барысы да шибәр дип әйтсәк тә ялгыш булмас, һәм инде иң шәбе нәрсә, алар күбәйгәннән күбәя бара. Шундыйларның берсе сүзен бит Марина Карпова турында, яшь җырчының бүген филармония концертлар залында үзенең сольный концерты һәм инде гадәттәгечә шоу-біз командасы да читтә калмады. Әйдәгез, сез дә безнең белән.
Достар, әйткәнемчә, монда төрле бию коллективлары, төрле милләт биюләре, алар монда әзерләнәләр. Ышанмыйсызмы? Үзегез карагыз. Концерт кызганан кыза бара. Марина әзерләнә, менә үзегез карагыз. Марина, киләле. Башланып китте әйбәт кенә концерт, име дулкынланасыңмы? Дулкынландыңмы? Да, я очень волновалась. Уже хазыр тоушым да юк, бер нәрсәсем дә юк, но надо держаться, надо до конца достоять. Әле ул минем бит беренче сольный концерт. Это как боевое крещение. Не знаю, будем ждать ответки от зрителей. Хәзер әле чыгышларың күп калдымы синең? Еще 2 блока. Самый сложный сейчас в финале это оркестр, с оркестром петь. Оркестр белән демәкме? Ярат сиңа уңышлар, без монда бераз гына тегенәм дә йөрибез, аннан соң утырып сөйләшербез, яме? Рәхмәт.
Монда төрле кешеләрне очратып була. Мәсәлән, менә мондайрак тавыш белән сөйләшүче җырчы егет Рөстәм Насыйбуллин. Рөстәм, кил әле. Сәлам. Сәлам. Хәлләр? Аллаһка шөкер. Бу концертта нинди җырыңны җырлыйсың? Без бүген мине Марина үзе кунак итеп чакырды. Без аның белән дуэт җырлыйбыз рус телендә. Любой төркеменең репертуарыннан «От Волги до Енисея» дип атала. Сез инде Марина белән тормышта да дус димәк, име? Әлбәттә, бергә эшлибез, дусларча яшибез, Аллаһка шөкер. Шулай дусларча гына үзеңнең концертыңны оештырырга җыенмыйсың әле? Безнең концерт булган иде бу елны апрель аенда. Киләсе елга Алла берсә яңа еллардан соң планлаштырып торабыз. Безгә дә сызгырысың, яме? Без дә синең концертыңны төшерербез, яме? Әлбәттә, рәхмәт. Сөйләштек, әйдә. Перебиштем. Молодец. Не сбудется мечта, если не идти к ней, не бежать изо всех сил, не искать встречи с самым заветом. И я искала, верила, бежала и ждала, и моя мечта осуществилась. Мне 17 лет. Тысячи талантливых девочек, таких же ожидающих счастья, как и я, мечтали стать частью этого легендарного коллектива. «Здравствуйте, я с детства мечтаю петь у вас в коллективе», — сказала я. «Таких, как ты, у нас пол России», — сказала мне Александра Андреевна Пермякова. Я не сдалась, я верила, ждала, и вот он мой шанс. Если ты не оправдаешь доверие, то, надеюсь, мы больше никогда не увидимся. Но все получилось, все сбылось. Я солистка Государственного академического русского народного хора имени Пятницкого. Сталинки, киезитек. Киезитек турында җыр җырлый. Марина Карпова. Һәм менә үзегез күреп торасыз, ансамбль. Дирижерлар белән ансамбль. Шулай күз салыгыз. Матур күренеш. филармонии аплодирует тебе.
Шулай дип дуслар, бүгенге тамаша ахырына таба якынлашты. Барлык артистлар узып баралар. Һәм инде без озакламый Марина белән якыннанрак аралашып алырбыз. Хәзергә барысын да каршы алыйк. Әнә тегендә. Әйдәгез бергәләп. Алина киләле. Алина Давыдова шулай бүген концертта чыгыш ясады. Ничек хәлләрең? Исәнмесез, әйбәт, Аллага шөкер. Ничек сиңа концерт? Бик ошады. Бу үзенчәлекле концерт булды дип әйтә алам. Шуңхәтле бай концерт булды. Монда инде керәшен халык җырлары, татар эстрадасы җырлары, рус халык җырлары булды. Марина, афәрин. Сез бүген Марина белән Керәшен кызлары дигән җыр башкардыгыз. Аны Марина әйтеп узды, дөрестән дә хит диде. Миңа калса шулай хит. Бу җырның тарихын сөйләп китә аласың безгә? Ничегрәк туды бу җыр? Марина ул вакытта Бәрмәнчек ансамблендә эшлидер. Мин анда хәзерге вакытта да эшлим. Бергә барганда ул без концертка юл тадырыйк инде. Шунда башыма шундый идея килде. Марина әйтәм, әйдә бергәләшеп бер Керәшен җырын яздырыйк дип. Шуннан соң инде Марина бу идеяны поддержала дип әйтик инде. Һәм инде менә шушы җырны тәкъдим итте безгә ясарга. Без аны ясадык, аранжировкасын эшләттек, шуннан соң клип төшердек. Менә шуннан соң инде ул халыкка таралды һәм Аллага шөкер бик уңышлы дип әйтәсе килә. Алга таба да иҗади уңышлар, шундый клиплар, җырлар белән сөендереп торыгыз, яме? Рәхмәт, рәхмәт. Дуслар, концерт шоулап гөрләп узды, фотоларга төшелде. Хәзер инде ниһаять Марина безнең белән безнең янәшәдә. Һәм инде без аралашып алабыз. Марина, ничек синең хис кичерешләрең, эмоциялар? Хәзер инде эмоций вообще калмады. Но я рада, что я решилась на этот шаг, и я его сделала. Хорошо это было, плохо это было, мы уже обсудим дальше. Гомумән шушы концертны оештыруга нәрсә этәргеч булды? Ул инде минем 30 яшьлек юбилеем. Иртәгә, Алла бирсә, Димәк, синең 4 декабрь көнне туган көн, 30 яшьлек юбилей. Без сине чын күңелдән мин барлык шоу-биз командасы ТМТV Татмустовы каналы котлыйбыз, яме? Димәк, инде хәзер оештырдың, хәзер рәхәтләнеп ял итсәң дә була. Дөресме? Алла бирсә инде иртәгә җыклыймын обедка кадәр. Концертны оештыруда кем күп көчен кертте менә шушы концертны оештыруга? Ул инде мин үзем, молодец. Мөхимәе, үзеңне мактамасаң кем мактый? Аннары инде Казан шәһәр филармониясе булышты. И вообще очень много хороших людей мне в жизни попадаются. Я еще не очень известная артистка в массах. Собрать зал очень сложно, не надо греха таить, да? Я не собираю кассы. Но этот первый концерт, он удался. Бу бик уңышлы булды дип әйтергә кирәк. Әйтеп була бит менә шулай дип. Ничек уйлыйсың? Була. Алга таба, менә шуны сорамакчым, алга таба тагын планнар ниндирәк? Концертыңны үзеңнең тагын сольный концертларны оештырырга, теге районнар буенча, шәһәрләр буенча гастроль турына чыгып китү теләге планда бармы? Знаете, это все вот мне надо переосмыслить. Я еще сейчас ничего не понимаю. Если спрос рождает предложение, если будет спрос, то обязательно будем работать над этим. Шулай ук инде филармониядә эшләүче кешеләр белән берлектәдер инде, димме? Сине безнең тамашачыларыбыз, безнең караучыларыбыз беләләр, чөнки син ТМТV премиясе тапшыру тантанасында булдың, ТМТV премиясын алдың. Менә шуннан соң синең тормышың бераз үзгәрдеме, ничегрәк үзгәрде? Беләсезме, мин бит инде рус халык җырларны җырлыймын. Зур приемнарда, зур мероприятияларда инде чит илдән килгән кунаклар приемнарда. Татарча мин инде шул әнием, әтием өчен генә җырлап йөрим, алар инде Керәшеннәр. Үз телемне белү өчен инде онытмаска инде, шуңа күрә инде бөтен Керәшен кызлары да җыры, үземнең дә җырларым инде шул әнием, әтием өчен генә инде җырлап йөрим. Шулай ук безнең өчен дә, беләсеңме, менә бүген җырладым, мин хәтта сторис-ка керттем әле, рәхәтләнеп. Менә Керәшен кызлары җыры турында без Алина белән сөйләштек. Хәзер син белән сөйләшәс килә. Тагын Керәшен кызлары дигән җыр бар. Менә тагын Керәшен тематикасына багышлап, нинди берәр җыр яздырасың киләме? Ул инде бүген концертта да җырладым. Әбиемнең җыры, безнең бакалы көй, авыл көе.
Аннары инде Крашин егете ул Вадим Захаров. Әйе, менә шуны сорамакчы Вадим Захаров белән бәлки берәр нинди дуэт эшләп караргадыр. Бездә инде трио хәзер була. Без Крашин кызлары да бер Крашин егете. Крашин җегете. Да, егете. Хәзер менә беләсеңме, Крашин кызы Алина Давыдова турында сүз кузгатканбыз икән, име? Мин сиңа хәзер нәрсәгә шушы әйберне әйтү. Хәзер мин сиңа бер сорау бирәм. Ул сорауга син үзең җавап бирсәң дә, ул синең җавабың шутланылмый. Ни өчен дигәндә, син бер кешегә шалтыратып, шушы сорауны бирергә тиеш. Һәм миңа калса иде Алина Давыдова хәзер шалтыратабыз. Әйдә, ләкин сорауны мин сиңа башта бирәм. Сорау мондайрак. Әгәр дә инде дөрес җавап бирә икән, аннан соң әйтермен нәрсә булачагын. Яма, сорау мондай. Бу инде теге логик яктан бик кызыклы сорау. Нәрсә авыррак? 1 килограмм тимерме яки 1 килограмм мамыкмы? Син ничек уйлыйсың? Миңа менә Бу сиңа ничек дип уйлыйсың? одинаково бит инде. Бер молодец. Менә, менә шуңа күрә бәлки булмас дип уйлаган идем. Блондинка нитмигәнме да. Звонит без громкий какой, син шоу бездә диген. Матур итеп сөйләш диген. Да, Марин. Алина, син шоу без программында. Мында. Мысында. Что надо? Что тяжелее, килограмм железа или килограмм ваты? Ваты. Нет, одинаково. Поздравляю, смотри тебя в программе «Шоу-без». Ладно, давай. Кишер, давай, пока. Давай, Рахмат. Кишер дидеңме син аңа? Кишер. Монда кишер сиңа күбрәк туры килә, миңа калса, әйме, шундый теге. Ләкин Сөйттем. син дөрес әйттең, аннан соң теге Алина да дөрес җавапны соңрак кына әйтте, ләкин ярар. Без сезне котлыйбыз, икегез дә молодецлар, кыскасы менә шул, әйме. Менә син бит инде блондинка турында сүз киттеме? Бу синең үзеңнең төсеңме? Табигый төсме бу? Мин инде бәләкәйдән үк ап-ак чәчле кыз идем. Аннары инде әзрәк кенә карарак инде булды. Но мин инде Миллирование. нилирование ясап кына йөрим. Блондинка дигәч теге балаш кичкенәдән блондинка идем дисең бит инде, әйме? Блондинка дип теге үчеклиләр идеме? Блондинка аңламыйсың дип. Беләсезме, ул минем өчен бик әйбәт әйбер. Иногда даже вот лучше под дурочку косить кына и делать вид, что ты чего-то не знаешь. Ну, как-то с дураков же меньше спросу. Иң рәхәте шул. Теге мин белмим, миңа нитмәгез, мин аңламыйм, мин бер нәрсә түгел. Блондинка. Мин блондинка. Шулай дигәч, Үз эшемне әкренләп кенә эшләп барам. теге кешегә әйтмичә генә рәхәт генә, әйме, үзем генә бер юлдан гына. Дөрес, шулай кирәк тә миңа калса. Бүген шулай концертның бер яме булып, концертта гомумән бик күп ям булды бит инде, әйме. Мәсәлән, Зейнапа Фәрхетдинова чыгып җырлады, шулай башка җырчылар һәм инде иң шатканы миңа калса, ул синең улың чыгып җырлавы. Менә улың гармонда уйный, гомумән хәзер сөйләп җибәр әле безгә үзенең гаилә турында. Улың турында, тормыш иптәшең турында. Улыма 7 яшь, ул 1-нче сыйныфта. Кузьма Максимович. Кузьма Максимович, ул инде минем бабай, в честь моего дедушки. Кузьма инде безнең гармонда уйный, 2-нче ел инде җырый. Мин инде аны шул концерт өчен гармонда уйнаттым инде. Ну, аңа ошый, аңа бик ошый. Особенно, когда мы приезжаем в деревню, анда ул уйный да аңа акча бирәләр. Шуңа күрә инде. Бәлки музыкант булып китәрәләр шулай. Да. Мин шулай җырлап киттем. Бәләкәйдән миңа җырлаган өчен акча биргәннәр. Хәзер инде. Менә бүген син филармония залын җыйдың. Кузьма Максимовичның да алга таба, димәк, бөтен ниләр дә бар, әйме. 7 яшьтән акчага гармонда уйный, һәм берничә елдан инде филармония концерт залында үзенең концертын куер. Честно, я не хочу, чтобы он был профессиональным музыкантом, да. У нас в планах, чтобы он стал доктором. Үзенең нинди теләге? Ул әле, пока химия бит әле юк аның, әле ул тоже доктор дип җырый инде. Аннары инде карарбыз. Химия өйрәнә башлагач, әйме. Тормыш иптәшең турында. Максим? Ну, у нас... Иҗат өлкәсендә түгелме? Юк, ул иҗат, ул вообще мине бик аңлап та бетерми инде. Он считает, что я какая-то фанатка, нормальный кеше түгел, ну, потому что столько сил вкладывать, ну, ради того, что нельзя потрогать, нельзя пощупать. Что это искусство? Это же не что-то материальное. Вот шуңа күрә инде. Ну, у нас такая, да, бразильская семья, и как это итальянская называется, скандалы, интриги, расследования, это все про нас. У нас вот весь спектр эмоций. Иҗат кешесенең бәлки шулай булырга тиештер инде, теге
бүтін эмоцияны шығарып, рахатланып, елмайып сахнада басып тұрға, еме, бүтін проблемаларын сахна артында қалдырға. Мына Кузьма Максимович, шулай деп айтсам болады ма? Мен ел ашып кеттім, Кузьма Максимович. Сіз өзіне шулай деп үндәшмейсіз ме аның? Шулай деп. Кузьма Максимович, әнә тыңда ерел ол біздің, еме. Мәктепке оқырға кірді. Бірінші сыныпқа, бірінші классқа. Демек, үй ішлерінде қазір бірге ішлейсіздер, değil mi? О, мен енді анда оқырып. Эмоциялар шунда да шығарып, еме? Иә. Ол енді білмеймін, біз оқығанда олай қиын болды мекен, или енді әнейім шул так внимание не обращали мекен, енді білмеймін. Менә хәзер тикшереп карыйбыз, беләсең, бу нәрсәгә мәктәп программасына кагылышлы сораулар бар минем. Менә хәзер шушы сорауларга да синең җавапны көтәбез. Син әзерме? Әзер. Алайса менә кара, беренче сорау, булар инде теге бик авыр сораулар түгел. Беренче сорау математикага кагылышлы. 6-8 ничә була? 6 умножить на 8. 6 и 8, так. Шунда рифмага туры килә. 6 и 8. Әйе, 48. 6-8-ның 48. Ширатагысы география буенча Грузияның баш каласы. Грузия. Я же Тбилиси. Әйе, Тбилиси, дөрес. Монсы инде чиратта тарих буенча история. Гагарин ничәнче елда космоска очкан? 12 апреля 1961 год. Вот, моны уятып сорасалар да беләләрдер инде, диме, бүтән кеше. Хәзер сезнең мәктәптә укганда татар әдәбияты керәйдеме? Керәйде. Ул беләсезме, шундый кызганыч булды. Минем диктант язганда укытучым миңа киләдер и прям все говорила. Дәфтәр по слогам. Мин инде мондай булдым. Татар телендә, я. Менә хәзер татар әдәбияты буенча бер сорау бар. Муса Җәлилнең әйтеп бирдем инде менә хәзер. Муса Җәлилнең ярар нинди әсәрләрен беләсең? Муса Җәлил ул бит шагыйрь. Шагыйрь, произведение, нинди шигырьләрен? Так. Чулпан. Чулпан, тагын. Ну, аның бит инде больше вот стихи-то он писал во время Сугыш, Моабит дәфтәреннән аның бик күп шигырьләр бар. Менә мин сиңа нинди сорау иде минем? Кызыл ромашка әсәрен кем язган дип сорамакчы идем. Үзем әйтеп бирдем. Муса, анысын беләсезме, кызыл ромашка? Әйе. Һәм тагын бер сорау, анысы инде безнең инглиз теленнән. Бик матур инглиз теленең алфавиты бар бит, диме? Һәм шуны өйрәнер өчен гел балаларга теге җыр белән өйрәтә. Менә шуны сорамакчы идем. Әйдә хәзер микрофонга исеңдә микән, хәтереңдә микән? A, B, C, D, F, G, H, M. Миңа да шул җиңа хәтле генә ул. S, T, U, F, So, Менә мин шул A, B, C, D, E, F, G-ны гына беләм дә калганны уже теге ул дәресләрдә юк иде минем аннан алга таба. концертларда жүрдем тоже шул дәрестәдер инде. Шулайдыр инде ул. Алга таба дәвам итәбез менә хәзер сорауларны. Безнең тиздән бит инде яңа ел җитә. Менә яңа елга синең планнарың нинди? Ул инде өемдә гаиләм белән әле безнең яңа өйдә беренче яңа ел булачак, Алла бирсә. Зажечь камин, приготовить оливье. Әнием, әтием килсә инде, абыем килсә, бүтән туганнарым килсә инде, Алла бирсә. В семейном кругу дисәм инде вот шулайрак. Синең уйлавыңча яңа елга иң яхшы бүләк ул нинди? Яңа елга бүләк беләсезме? Я, испытав трагедию, я понимаю, что самое главное, что можно ничего не просить, главное, чтобы близких не отбирал в новом году, Господь Бог. Шума Курейнда, я желаю всем здоровья, благополучия, чтобы у всех было все хорошо. Әйтәләр бит әле, ничего мне не дари, но Выбирай. шундый теләкләр. Когда переживешь все эти страдания, оно вот шло... Так уж можно и говорить после этого. Ты на гармошке играл, ты долго учился? Угу. Когда ты выходил на сцену с гармошкой, ты очень сильно волновался? Не очень. Не очень? Ты же хорошо уже научился играть, да? И эту песню тоже выучил, которую тебе мама пела? Угу. А как ты вот в дальнейшем хочешь еще играть на таких инструментах, ну или на гармошке продолжить? Ну да. В общем, ты и кем хочешь стать, когда вырастешь?
Доктором. Доктором. Молодец. Дай 5. Молодец. Удачи тебе, Кузьма Максимович. Ладно. И вам. Спасибо, рахмет. Менә шундый ул, Кузьма Максимович. Беләсең, безнең шундый бер челлендж кебегрәк әйбер бар шушы тапшыру кысаларында. Безнең кунагыбыз килгәч, ул берәр нинди задание биреп калдыра, бирем биреп калдыра киләсе киләчәк кешегә. Һәм инде шулай ук сиңа да бирем биреп калдырдылар. Безнең теге атнада булды Айдар Ракипов. Җырчыны беләсеңдер, ниме Айдар Ракипов, шулай ук Башкортстан якларыннан. Аның озакламый булачак концерты. Һәм инде ул шул булай дип әйтте. Менә чираттагы килгән кунак шоубыз тапшыруына мин аңа үземнең концертыма чакыру билеты бирәм дидем. Беренчедән сине котлыйм, син Айдар Ракиповның концертына барасың. 13 декабрь көнне Уникс концертлар залында. Һәм инде шунда мин аны көтәм диде. Һәм инде иң мөһиме чәчәк алып менсен диде. Бәй инде хәзер барамын инде, чәчәк дә аламын. Билет бирәбез дигәнчеме? Билет бирәбез дә. Һәм шулай ук менә хәзер безнең киләчәк кунакка син үзеңнең биремеңне биреп калдырырга тиеш. Ничек уйлыйсың? Нинди бирем булыр микән ул? Шул инде малайның концертына миңа чәчәк алып килсен, мин бүләк итермен. Шул концерткамы? Әйе. Шул концертка димәк инде хәзер Айдар Ракипов концертына син генә түгел, тагын бер кеше барачак, име? Тагын менә бу әйдә бу беренче бирем булсын, име? Икенче бирем менә теге берәр кая бармыйча гына шуна утырган килеш кенә, мәсәлән, бәлки ул синең җырыңны җырлап күрсәтсен. Ничек уйлыйсың? Сине, Сине, я җырлап. Шул җырны җырлап күрсәтсен, име? Менә шул аңлашылды, бу биремне без үтәрбез. Һәм син үзеңнең үтәргә шулай онытма, яме 13 декабрь көнне. Менә шу җырга килгәндә бу җырның тарихы ниндирәк? Сине. Ул инде Казанга кайткач Мәскәүдән. Ул минем беренче татар телендә җыр. Шигъре ул Надежда Кранова язды, безнең Крашна кызы. Мин инде укып утырган җирдән музыкасы башыма керде дә инде шулай җыр. Шулай китте. Бу җыр белән бит әле син TMTV премиясында алдың шулай бит. Алга таба менә TMTV премиясының юбилее якынлаша бит әле. Дәгъва кыласыңмы катнашырга дип әйтик инде. Бәлки берәр яңа җырың бардыр. Яңа җырларым бар, беләсезме? У меня как получается, я русскими песнями зарабатываю, чтобы потратить на татарские десем була. Это как моя душа, моя түгел инде для мамы и папы инде душна. Ладно, карармыз инде. Күз күрер, име, күз күрер. Син шулай менә бүгенге концертыңда шул сине җыры алдыннан бер җыр җырлаган идең. Ул Елмай дип атала, ялгышмасаммы? Елмай әле шулай бик матур җыр. Бу җыр ничегрәк туды? Ул минем тетя, ничек ул була? Опа. Язды. Мин инде музыкасы тагын да минеке булып чыкты. Син үзең дә көйләр язасың димәк, име? Шул татар шигырьләренә инде язып куямын инде шунда. Ярар, кыскасы менә алга таба синнән тагы да күбрәк җырлар, тагы да күбрәк клиплар татар телендә көтәбез, яме, күбрәк менә. Мин синең әниең, әтиең яклы. Без татар теленә синнән көтәбез. Шулай ук менә безнең тамашачыларыбыз да көтәдер. Һәм инде тамашачылар дигәндә нидә менә микрофонны мин сиңа тапшырам. Һәм инде рәхәтләнеп үзеңнең тамашачыларыңа рәхмәт сүзләреңне белдерсәң була. Рәхим ит. Я хочу поблагодарить всех, кто верит в меня, кто любит народную культуру, любит народные песни, кто знает мои русские песни. И желаю всем всего самого наилучшего и всего самого доброго. С вами была я, Марина Карпова. Бу теге яңалыклар тапшыруның ахырдагы шикеллеме? Прогноз погоды. Марина Карповадан менә шундый матур сүзләр ишеттек, сез ишеттек. Без Марина, рәхмәт сиңа үзеңә, рәхмәт иҗатың өчен, рәхмәт чакырганың өчен. Һәм алга таба да бары тик иҗат чишмәң саекмасын. Матур җырлар, матур клиплар көтәбез, уңышлар сиңа. Мариночка Карпова дип әйтәсе килә ахырдан. Ура, рәхмәт сезгә. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез. Bütün татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын үз иченә туплаган шоу-біз тапшыру шуның белән тәмам. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова булдым. Шоу-біз йолдызлар турында барысын да беләбез.